Кадерле милләттәшләр, дуслар, сезне киләчәк яңа ел белән котлыйбыз. Иң мөһиме, сезнең өчен дә, безнең өчен, әлбәттә, бу сәламәтлек. Сәламәт булыгыз, якыннарыгыз да сәламәт булсын. Бу ел, 20-нче ел, безнең өчен дә, сезнең өчен бик кыен булды, беләбез. Һәм аңа карамастан без кайгырмыйбыз. Бөтен планлаштырган чаралар, алар әз булса да ясадык. Бу елда безнең бик күп яшьләр яңа килде һәм яңа проектлар чынга аштырдык. Яңа парлар, алар гаилә кордылар һәм сезгә дә шулай ук әйдәгез, Алла бирса, киләчәк елга яңа проектлар белән керәбез. Бергәләп яңа проектларны, татарларны берләштереп, шунлай итеп 21-нче елга керик. Исән-сау булыйк, бәхетле булыйк һәм бергә булыйк.